Сәлем дуслар, biz bugün sizin bilen Татар халкының бик бұрынғыдан әзерләнеп, яратып кына пешерелә торган бер тиз генә әзерләнә торган ризыгын пешерербез. Ул якмыш дип атала. Бу бәлешнең камыры өчен әче камырда алырга мөмкин, төче камырда алырга мөмкин. Без менә алдык бүген коймак, катык алдык, сыек май алачакбыз. Тәминчә менә туз, шикәр комы һәм чәй содасы кирәк булачак. Эшлегендә нәрсә дигәндә инде менә безнең хәзер бит инде авылларда бик күпләп чибей үстерәбез. Менә шул тавыкның эч башларыннан бүгенге кебек без өйрәткәнчә якмыш пешереп ашасак, ул инде без белгәнчә менә дигән татарча пицца дип әйтсәк тә була. Мөмкин моның тавык кына түгел инде, үрдәк, казның эч башларыннан да эч башлар дигән вакытта инде без күз алдында тотабыз аның бүтәкәсен, бавырын, йөрәген. Менә без аларны тиз булсын дип инде әзерләп куйдык. Менә монда мин тузлы суда башта пешереп алдым тавыкның бүтәкәсен, 4-5 бүтәкә минем монда, мин аны кишер белән, суган белән пешердем һәм ит тарткычтан чыгардым. Монда минем суган белән майда кыздырып алынган бавыр. Аны мин шулай ук ит тартыштан чыгарып әзерләп куйдым. Мин аларны хәзер менә бергә кушам. Кушамда эшлекне инде шулай әзер итеп куям. Biz инде менә тәмле тәм бирү өчен бу суган белән бавырны кыздырдык сары майда. Ул үзгә бер тәм биреп тора бит инде. Хәзер без аңар әз генә тәминчә генә туз салабыз, чөнки без аны әз генә туз салып пешергән идек инде һәм борыч өстибез. Тәмләткечләрдән. Булгатабыз. Камыр өчен мин иң беренче менә салам катык. Монда минем бер 3 кашык шушылай катык була. Мөмкин салып бетерәбез. Мөмкин әчегән сөткә дә. Монда минем коймак. Шулай ук менә 2-3 кашык була ул. Һәм сыек май. 2 аш кашыгы сыек май була. Салабыз әз генә тәминчә генә туз. Шикәр комы салып җибәрәбез инде. Һәм калак эчендә генә салабыз чәй содасы. Булгатабыз. Һәм йомшак кына камыр басабыз. Менә безнең камырыбыз шушылай йомшак кына булып әзер булды. 2 кисәккә бүләбез һәм табага җәябез. Менә без табага шушылай камырыбызны җәйдек. Хәзер аның өстенә без эшлегебезне салабыз. Салабыз һәм аны шулай тигезләп җәеп чыгачакбыз. Эшлекне шушылай җәеп чыктык бит инде. Тигезләп һәм аның өстенә менә монда безнең бер йомырка һәм сары май, 1-2 кашык эрителгән сары май. Шуның белән без аның өстенә шулай ук тигезләп җәеп чыгачакбыз. Бу инде үзенә күрә тагын бер төс тә бирә, тәм дә бирәчәк. Якмышыбыз без менә шулай бүреп ясап бетердек. Без аны хәзер 180 градуслы мичкә куеп 35 минут пешереп алабыз. Дуслар, менә безнең якмыш шулай матур булып пеште. Без аны менә шулай кайнар килеш табынга бирәбез бит инде. Ашларыгыз тәмле булсын.